Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Кем арбасына утырганыңны белеп утыр. Все-таки пристегнутые мы едем. А машина это есть машина. Законсыз пассажир ташучыларны ничек танырга? Бу хакта тулырак Рәмзилә Гафиятуллина. Татарстанның күрше төбәкләрендә Африка чумасы шире кытырына. Ул бөтенде килеп керә күбердән кормалардан. Безнең республикага күрү куркынышы яныймы? Белгечләр һәм саклык чаралары турында тулырак Руслан Хсанҗанов. Бакчачылар уңышлары өчен борчыла. Температура +8 таңгасына кадәр төшәчәк. Бер без дә кыйнмадык. Иптәшем дә кыйнмады, балалар да кыйнмадылар. В общем, куркыныч, прямо куркыныч. Җәй уртасында табигать безгә нинди сюрпризлар әзерли? Бу хакта Алия Хәйретдинова. Алар Мәккәгә өчүче беренче карлыгачлар. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Мин бик шатман дип әйтәсем килә инде. Татарстанның булачак хаҗиларын Раилә Вәлиуллина да озатты. Утыр табыйларга көн бетә. Пассажир ташучыларны күләгәдән чыгару турында бүген илнең юл күзәтчелеге инспекторлары Казанга җыелып сөйләште. Агымдагы елның март аеннан мондый эшчәнлек белән шөгыльләнү өчен рөхсәт кәгазе алырга кирәк. Әмма әле дә лицензияләрсез буа буарлык аны һәр 10нчы эшмәкәр алмаган, юлга чыга торалар. Законсыз рәвештә пассажир ташучыларны ничек танырга? Рәмзилә Гафиятуллина дәвам итә. Проверяем все цвета, повороты, тормоза. Габбас ага Сәләхетдинов рульдә 40 елдан артык рейска чыгар алдына һәр чак тимер атын җентекләп тикшерә. Без бит кеше гомерләре өчен җаваплы ди шофер. Юл игътибарсызларны яратмый. Тахографта шулай тизлекне арттырдыңмы, ял итәргә кирәкме, барысын да белеп сизеп тора. Тахометр бар монда. Ул язып бара барсында. Монда күрсәтә ул кайчан туктарга, кайчан ял итәргә ничә минут. Киләсе бер ел эчендә мондый тахографлар белән хәтта шәһәр эчендә генә йөрүче транспорт чараларында җиһазлау бурычы тора. Моннан тыш алардагы мәгълүматны бердәм системага туплау нияте бар. Законсыз эшләүчеләрне ачыклау максатыннан быел пассажир ташучыларны лицензияләү эше башланды. Аны 29 июньгә төгәлләргә тиеш булсалар да, күрсәткечләр мактанырлык түгел. Әйтик, әлегә кадәр Россиядә 60 мең оешманың яртысыннан артыгы гына рөхсәт кәгазе алган. Выдано более 36 тысяч лицензий. Быелның 1 июленә кадәр 36 мең лицензия бирелгән, димәк рөхсәт кәгазе алырга ашыгычлар әллә ни күп түгел. Архангельск, Псков өлкәләрендә, Чувашия республикасында хәлләр бигрәк таяныч. Татарстанда да әлегә рөхсәт кәгазе алганнар 700 генә. Гәрчә пассажир ташучыларының гомуми саны 8 меңләп дигән мәгълүмат бар. Хукук бузучыларның язмышы хәзер күзәтче органнар кулында. На данный момент Урта Идел төбәк идарәсе мәгълүматлары буенча инде бүгенгә 50 административ эш кузгатылган. Автобус йөртүчеләрне штрафларда куркытмый, гәрчә җәза саллы. Шәхси эшмәкәрләр өчен бу 100 мең сум булса, предприятиеләргә 400 мең сумга кадәр. Хукук бузу кабатланган очракта транспортны конфискацияләргә дә мөмкиннәр. Космонавтлар урамындагы бу урын инде ничә еллар халык телендә утыр табый тукталышы булып йөри. Чаллы, Питрәш, Теләче, Мамады шушы юнәлешләрдә моннан көн саен дистәләрчә автобус пассажирларны алып китә. Казан буенча мондый законсыз тукталышлар 12. Аларны министрлыкта да беләләр. Казаннан көн саен законсыз эшләүче 500 ләп машина чыгып китә диләр. Мондыйлар юл кагыйдәләрендә бар дип тә белми. Салынган штрафларның 80% нәкъ менә рәсми булмаганнар өлешенә туры килә. На сегодняшний день проблемным вопросом Заказлы дигән исем белән пассажирларны ташучылар үз эшен дәвам итә. Алар юл транспорт һәлакәтләренә сәбәпче. Мисалларны озак эзлисе түгел. Түбән Новгород өлкәсе Зәй Башкортстандагы һәлакәтләрне әле озак искә төшерербез. Әмма ни кызганыч, сабак ала белмибез. Кыскасы, кем арбасына утырганыңны алдан уйлап куюың хәерле. Хәерле юл һәркемгә, кемгә барырга кирәк. Рәмзилә Гафиятуллина, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Африка чумасы Татарстанга якынлаша. Күрше Ульяновск белән Түбән Новгород өлкәләрендә ул теркәлгән инде. Хәзер инспекторлар ауру безнең республикага үтеп кермәсен өчен чара күрә. Татарстан шикләрендә тәүлек буе кизү торалар, терлек ташучы машиналарны җентекләп тикшерәләр. Бүген Россельхознадзор һәм ветеринария идарәсе хезмәткәрләре бу уңайдан чиргә каршы туру кагыйдәләрен тагын бер кат искә төшерде. Хәзерге вакытта Татарстанның күрше төбәкләре саналган Ульяновск һәм Түбән Новгород өлкәләрендә Африка чумасы шире кытырына бәгатькә безнең республикага әле аның үтеп кергәне юк, чөнки контроль аеруча көчле. Хәзер Татарстан шигендәге һәм зур шәһәрләрдәге юл патруль хезмәте постлары йөк машиналарын җентекләп тикшерә. Мисал өчен Нәбүшмәкәр, Шаллыга дуңгыз һәм колбаса эшләнмәләре ташый. Үзе белән бер кышак документ булса да, инспекторлар башка кагыйдә бозу очрагына юлга. Автомобиль номеры кәгазьдә күрсәтелгән саннар белән туры килми. Нәтиҗәдә штраф салына. Африка чумасы белән кешеләр чирләми, дуңгызлар чирли, кабаннар чирли. Кеше шул чирнең
вирусын гына еретеп таратучы була. Әмма ләкин дуңгызлар, кабаннар чирле икән, 100%-ка кадәр үлем. Бүген бу мәсьәләләрне Россельхознадзор һәм ветеринария идарәсе уздырган киңәшмәдә дә күтәрделәр. Чөнки моңа җирлек бар. 2016 елда Африка чумасы Нурлат районына үтеп кергән иде. Киләчәктә безнең эшләргә кирәк. Безнең охотникларыбызга да, Министерство экологиягә да, безгә дә, ветеринар табибларга да бергә эшләгәндә бу чирләрне җиңеп чыгарбыз дип. Дуңгызлар гына түгел, читтән кертелүче сарыклар да зур контрольдә. Хәзер тагын 2 атнада мөселман дөньясы Корбан гаетен билгеләп үтәчәк. Узган ел безнең республикада гына 20 меңгә якын сарык чалынган, аның бер өлеше чит төбәкләрдән Дагыстан, Калмыкия, Чечен республикаларыннан кертелә. Иш суен пункты узган елга караганда кимеде, әмма ләкин яңалар да ачылды. Узган елда 18, бу елда 18 булачак. Инде безнең таләп авыр төптерлек Корбан буларга тиеш түгел. Икенче яктан безнең республика эпизодик яктан ул мероприятиялардан, ул бәйрәмнәрдән чир кайтмаска тиеш безгә. Файдаланылмаган авыл хуҗалыгы җирләре проблемасы бүген дә кала бирә. Барлыгы 33 мең гектар буш җир ачыкланган, тырыша торгач 2 меңен әйләнешкә кертә алганнар. Күрәмсең, кайберәүләрне 700 мең сумга кадәр булган штрафлар ниһаять куркыта башлаган. Руслан Сундинов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Бал кортлары күпләп үлү факты буенча Россиядә быел беренче җинаять эше кузгатылган. Ул Орлов өлкәсендә ачыла. Анда кортларның басуларны эшкәртү кагыйдәләрен бозу аркасында үлү ачыклана. Хәзер башка төбәкләрдә дә тикшерәләр. Бал кортлары Россиянең 14 төбәгендә үлгән иде. Мордовия, Саратау, Мәскәү, Ростов, Краснодар крае, Алтай. Татарстанның да 6 районында бал кортлары агуланды. Мамадыш, Минзәле, Актаныш, Зәй һәм башкалар. Кортлар нигездә рапс һәм борчак чәчәк ата башлагач үлә. Умартачылар берлеге әлегә вәлә аркасында Россия икътисады триллион сум керемен югалтты дип белдерә. Елгадагы су зәңгәр төскә керә аламы? Башкала халкы бүген шул хакта фикер алыша. Бу көннәрдә Казан су яры яшел зәңгәр су төскә керә. Әйтерсең, буяу түгелгән. Әлеге хәлнең сәбәпләрен ачыкларга монда бүген бер төркем белгечләр җыелды. Нинди нәтиҗәгә килделәр? Гөлүсә Исмәгыйлова белеп кайтты. Борется за жизнь. Кызганыч мөгаен шул ук балыктыр да әле яшәү өчен көрәштә җиңелгән. Менә ул социаль челтәрләрдә шау-шу кубарган Казан су яр буе. Су өсте үзе ямь-яшел, яр буе зәңгәр су яшел. Инстаграмда йөзеп йөргән балык инде үлгән. Тик хәзер ул бер үзе генә түгел, алар инде хәзер 4. Мондый күренешкә табылучыларның фикерләре төрле. Ну выброс, наверное, какой-нибудь сброс. Выбросы, вот эти все, в этом все виновато. Печально. Хотя это нормально, мы же в городе живем. Нормаль күренешме, юкмы икәнен бүген биргә эш ведомство вәкиле килеп ачыкларга тырышты. Росприроднадзор, экология министрлыгы, балыкчылык буенча федераль агентлык белгечләре. Балыкны алдылар алуын, тик анализ ниндидер нәтиҗә бирер дип ышандырмыйлар, чөнки ул берничә сәгать элек кенә үлмәгән, тарала башлаган дип белгечләр. Быел Казан суның Победилова урамы янындагы ярында да шундый очракка тап булганнар иде. Анда да сәбәбен ачыклый алмаганнар. Фиксацию кислорода по воде. То есть экологлар үз чиратында суның чисталыгын тикшерә, аның җирән төскә керүе хәлнең алай куркыныч түгеллегенә ишарә диләр. Бу суда кислород барлыгына дәлил икән. Гәрчә балыкларның үлеменә китергән сәбәпләрнең берсе аның аз булуында дип фаразласалар да. Последние 2 дня. Соңгы 2 көндә килде мондый хәбәрләр. Без шундук урыннарга чыгып суны тикшерәбез. Тик әлегә тәгаен генә бер нәрсә дә әйтә алмыйбыз. Зәңгәрле яшелле су үсемнәрдән куркасы юк дип белгечләр. Бу табигый процесс. Июль ахырларында су үсемнәр чәчәк ата башлый һәм алар судагы кислородны бетерә. Бигрәк тә эссе һава шартларында бу процесс зур тизлек белән бара диләр. Была жаркая погода и был низкий уровень воды Куйбышевского водохранилища. Майда эссе булу сәбәпле су үсемнәр баш күтәрде. Шул ук вакытта суның дәрәҗәсе дә түбән булды быел. Бу зәңгәр су яшел төс нәкъ шул су үсемнәрнеке, ак төсләр дулкыннарның суга бәрелгәннеке. Ни генә булмасын, мондый суда кыйнырга ярамый дип әйтсез эксперт. Нитрат фосфатлар аллергия китереп чыгарырга мөмкин. Анализларның төгәл нәтиҗәсе 10 көннән генә билгеле булачак. Гөлсә Исмәгыйлова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Җәй белән көзнең тартышканын күргән дә, ишеткән дә бар. Бу атна ахырына җәй кыш белән көч сынашырга әзерләнә. Россиянең гидрометеорология үзәге кискен рәвештә салкынайта дип белдерә. Төнлә һава температурасы нибары 7 градуска калачак. Кайбер төбәкләрдә кар явуы да ихтимал икән. Елның иң иссе ае ни өчен карлы булачаксың? Мең сорауга җавапны Алия Хайретдинова эзләде. Перевал Ольчанский. Короче, тут конкретная зима вообще. Магаданда гына түгел, Дагестанда да шул ук галәмәт. Дагестанская Швейцария. Видите, какой урожай? Не пропадать же ему.
Қарлы буранлы жай Россияның да Европа өлешін урап алашақ деп фаразлайлар синоптиклар. Қазанға келіп жетмәс мекен деп бақшашылар шаң суға. Бұлған оңыштан қыры қалмас үшін Галина Даутова да парник тересінде маташа. Мы слушали телевизор, потому что смотрим. Қыш келе екендігі шеттік. Телевизор қарайбыз бет. Оңыш үшін бұршылабыз әлбәтті. Қарағыз, ненді зұр помидорлар, оларыны яқапларға яйсәйінді жиып, үйге алып кірірге туры келешек. Салқын жай қозанлыларының кейфін құра ең бір шығаны су қиына алмау. Бұл жай бик суық, жерлі су қиынғанда болғаны жоқ. Үйге уақыты көрішті әшілегенде сезілмей. Бір бізде қиынмадық, иптешім де қиынмады, балалар да қиынмадылар. Бұл күндердегі шілі атна ақырына салқындар білен олыша температура түшсе де Қазанда қар яуы ихтималы юқ деп ұшандыра білгішлер. В воскресенье погода кардинально изменится. Якшәмбеге һава торышы кискен рәвештә үзгәрәчәк. Салкын атмосфера фронты үтүен көтәбез. Фаразлардан яшенле бызлы яңгырлар. Җил секундына 15-20 метрга кадәр көчәячәк. Җәй уртасында кыш белән очрашу урта полоса өчен аномаль күренеш түгел. 10-13 лет. Мондый күренешләр якынча 10-13 ел арасында кабатлана. 1972 елның 31 июлендә дә Казанда температура 7 градуска кадәр төшкән. Салкыннар көтсәк тә һава торышы уртача нормадан югары. 21 гасыр ахырына бу күрсәткечләр 5 градуска арта ала дип фаразлый белгечләр. Яшеллек кыяз җәйнең кызган чагы. Әмма инде бу атна ахырына Россияны аппак кар каплый ала дип фаразлыйлар. Бу көнне истә калдырыгыз. Җәй белән кыш очрашу сирәк күренеш. Алия Хайреддинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. 2 айга сузылган аерылышудан соң Айгөл Зайнуллина үзенә балаларын кайтара алды. Кичәге суд утырышы турында без хәбәр иткән идек инде. Анда әти кеше ата хокукыннан мәхрүм ителде. Шуннан соң Айгөл суд приставлары белән Тимирхан һәм Әмирханны өйләренә алып кайта. Инстаграмга балалары белән төшкән фотография астына "Без бергә, Аллага шөкер" дигән язма урнаштыра. Элекеге ире малайларны Казанга алып кайткан булса да, судка аларсыз гына килә. Исегезгә төшерәбез, июнь аенда әтиләре аларны Казакъстанга алып киткән иде. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Азнакайда ашу ustaларын һәм эретеп ябыштыручыларны яңаша стандартлар буенча әзерләячәкләр. Первый курс, когда мы варили, у нас не так очень хорошо получилось. Яңа ресурс базасы азнакайлыларга нинди мөмкинлекләр ачачак? Филүзә Хәмидуллина танышып кайтты. Кош ясыйм дип күз чыгару булмасмы? Кирилл Калмацкий, Децл, все его знают. Вечеринка у Децла дома. Цой. Это все делается на память. Казанда яшәүче граффити осталары үзләренең иҗат үрнәкләрен юкка чыгарырлар дип курка. Ни өчен һәм борчылыр нигез бармы икәнне Рания Абдрахманова ачыклады. Яңа ресурс үзәге булдырганнар, техникумны төзекләндергәннәр, табиблар кытлыгын хәл иткәннәр. Бүген Азнакайдагы тормыш барышы белән Фәрит Мөхәммәтшин килеп танышты. Районда Бердәм Россия көне вәзгыять белән урынга чыгып партияләр 2004 елдан бирле таныша. Гадәттә халыкны иң борчыган мәсьәләләр программага кертелә. Бүгенге очрашулар ничек үтүен Филүзә Хәмидуллина күзәтте. Бүген алар сәхнәдә тота, ярыша да, уйный да. Азнакайда мөмкинлеге чиклеләр өчен кеше сабантуй бу. 1000нән артык катнашучы. Балалар өчен квестлар, кул эшләре буенча мастер-класслар. Бу традициягә инде 15 ел. Без монда бергә садикка йөргән балалар белән, аларның ата-аналары белән очрашабыз. Здравствуйте, ребята. Монысы Азнакай политехник техникумы, бина ярты гасыр капиталь ремонт күрмәгән. Аны Бердәм Россиянең федераль яңа мәктәп проекты нигезендә төзекләндерәләр. Хәзер лабораторияләрдә заманча, уку кабинетлары да яңа. Алар белән Фәрит Мөхәммәтшин килеп танышты. Разрезы двигателей современных машин или патша заманында булган дискетлар. Хәзер бу техникум ресурс үзәк ролен үти. 8 миллион сумга яңа җиһаз урнаштыралар. Алар студентларны дөньякүләм дәрәҗәсендә укытырга мөмкинлек бирә. Иңелек җиһазларны урнаштырдылар, аннан махсус өстәлләр кайтты. Хәзер эретеп ябыштыру күпкә җиңел. Бердәм Россия көне уңайыннан район хастаханәсенә Казаннан 9 табиб килде. Ревматолог бүлмәсенә чират. Казанга йөрим инде 10 елдан бирле. 2010 елдан бирле йөрим. Ревматолог монда булса, йөрмәсем, конечно. Авыл табибы юллама белән укыту программалары аша районда кадрлар кытлыгын хәл иткәннәр. Быел 12 яшь белгеч эшкә килгән. Хастахана бинасы илкүләм проект нигезендә капиталь төзекләндерелгән. Вежливость, внимание врачей пациентам, посетителям сегодня выходит на первый план. У вас, кроме вот этого вот томографа, по-моему, все уже в районе есть. Монда очрашулар урындагы проблемаларны барларга мөмкинлек бирә. Менә шулай иттереп, халкың белән бер телдә сөйләшеп, аңлашып яшәсәң, үзебезнең националь проектларны да тормышка ашырырга мөмкинлек арта, халык белән киңәшләшеп эшләсәң,
яңа шартлар тудыра яшәргә, республикада хезмәт итәргә, балалар үстерергә, укытырга дигәндәй. Мәгариф өлкәсе кадрлар мәсьәләсе безнең ишек алды проекты шәһәр халкы белән очрашуда шул хакта сүз барды. Ознакайдан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Россия коммунистлары партиясының Татарстан бүлеге быелгы сайлауга 10 кандидат чыгарган. Хәзер алары җыйган имзаларны үзәк сайлау комиссиясе тикшерә. Бер мандатлы округтан баручы 5 кандидат инде теркәлгән. Хәзер фирка агитациягә әзерләнә. Планда сайлаучылар белән очрашу. Партиянең үзәк штабы республикада таратыр өчен махсус газета бастырган. Безнең төп максат даже мандатта түгел. Безнең төп максат менә үзебезнең программаны, үзебезнең партияны халыкка белдерү. Яблоко фиркасы да үзәк сайлау комиссиясе карарын көтә. Әлеге партия дәүләт советына сайлауга бер генә кандидат чыгарды. Ул бер мандатлы округтан барачак. Кандидатны теркәрләрме, киләсе 10 көн эчендә билгеле булачак. Первоначально предполагалось, что будет несколько одномандатников. Без башта бер мандатлы округтан берничә кандидат чыгарырга теләгән идек, ләкин бер сайлау округына туктарга булдык. Бу көннәрдә Мәккәгә бөтен дөньядан миллионлаган кеше агыла. Монда хаҗ башланырга тора. Татарстанлыларның беренче төркеме юлга бүген Казан аэропортыннан кузгалды. Быел безнең республикадан хаҗга 1800 кеше барыр дип көтелә. Иң өлкән хаҗга 86, ә иң яшенә 13 яшь. Беренчеләрне юлга Раилә Вәлиуллина озатты. Паспортлар монда, загранпаспортлар. Документлар әзер, кирәк яраклар урынында. Сәйд Моратовлар гаиләсе хаҗга ниләр алып барырга кирәген яхшы белә. Дини гыйбадәтләрнең иң улысы һәм катлаулысын үтәргә инде икенче тапкырын баралар. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям йөргән юлларда йөрү, ана бу иң безгә зур бәхет дип уйлыйм. Әризәлә ханым Сәгыйтованың хаҗга тәүге тапкыр баруы күңелендә күптән йөрткән хыялы 60 яшендә чынга аша. Башта эшләдем, пенсияга чыккач, оныклар китте, оныклар садикка, мәктәпкә дигәндәй. Менә хәзер үземә чыга җиттем дә. Беренчесе сабыр итәрләргә. Казан, Буа, Яшел Үзән районнарыннан килгән булачак 49 хаҗига соңгы киңәш һәм үтенечләр. Юлламаларны Татарстан Диния нәзарәтенең 4 программасы буенча сайлаганнар. Әлеге төркем икътисади яктан иң кулай билетларны сайлаган. Башта Казаннан Мәскәүгә, аннары Дубайга очалар. Тәүлектән артык автобуста барганнан соң Мәккәгә аяк басачаклар. Гарәфә көнендә, Корбан гаетендә шунда үткәрәләр. Кызу якларга бармаган икән, ул кешегә кызулыкта бераз авырлык булуы ихтимал. Икенчесе инде самолетта очкан вакытта кешенең әгәр дә тәнендәге давление белән мәшәкатьләре булса, шуның белән проблемалар булу ихтимал. Әмма куркасы юк, ул бу була калса, юл дәвамында хаҗиларга табиблар ярдәм күрсәтәчәк. Безнең анда хирурглар, терапевтлар, кардиологлар бара. Инде әлбәттә бу безгә бер уңайлык. Мәккәдә дә һәр отельдә булачак медпункт, шушы медпунктлар безнең 24 сәгать дәвамында эшләячәк. Сәфәрнең озынлыгы якынча 1 ай тәшкил итәчәк. Россиядән хаҗга 25500 кеше барачак. Татарстан хаҗиларының саны исә 1800-гә җитә. Аларның соңгы төркеме Казаннан 4 августта кузгалачак. Раилә Вәлиуллина, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Иртәгедән Казанда триатлон буенча Европа чемпионаты башлана. Шуңа күрә 26-ннан 28 июльгә кадәр урны белән транспорт хәрәкәте шикләнә. Иртәгә сәгать 10-нан 12-гә кадәр Кремль, Батурин, Чернышевский, Хавай, Нәҗми һәм профсоюз урамнары ябыла. Моннан тыш автобус маршрутларының хәрәкәт итү схемасы да үзгәрәчәк. Казансу елгасында гаилә үзәге һәм Кремль яр буе арасында йөрүче кеше суднолар йөреше дә туктатыла. Тулырак мәгълүмат белән башкала мэриясенең рәсми сайтында таныша аласыз. Үзе исән булмаса, җырлары үлемсез. Казанда Владимир Высоцкийны искә алдылар. Аның хөрмәтенә социалистик көнкүреш музеенда күргәзмә ачылды. Дуслар әйләнәсендә дип аталган чараның исеменнән күренгәнчә, монда атаклы шәхесне якыннан белгән кешеләр җыелган. Высоцкийның хатынының туганлык җипләре ни рәвешле татар тамырлары белән бәйле. Күргәзмәдә Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Хәзерге вакытта без Казанның социалистик көнкүреш музеенда монда көчле яңгырап торган музыка гадәти булмаган күренеш кебек. Ләкин монда бүген Владимир Высоцкийга багышланган күргәзмә ачылды. Монда килгән кешеләр аның шәхси әйберләрен күрүгенә түгел, данлыклы җырларын тыңларга, хәтта гитарга кушылып, рәхәтләнеп бергә җырларга да мөмкин. Кыскасы, монда килгән кешеләр шул рәвешле тарихында искә төшә һәм рәхәтләнеп, кәефендә күтәрәләр. Аның һәр җырында фәлсәфә яши, сүзләре гади, әмма хәтердә уелып кала торган. Музейга бүген ялгыш кына килеп кергән кеше юк. Алар Высоцкий иҗатына мөкиббән. Айгөл туташта аның җырларын тыңлап үскән. Килеп монда бик хисләндем.
Минем шушы җырларны тыңлап үстем, чөнки бу бөтен историяларны миңа әти миңа сөйли иде бала чакта. Экспонатларны Мәскәү, Санкт-Петербург һәм башка шәһәрләрдән алып килгәннәр. Кунакларым белән дә монда килеп күрсәтер идем. Балаларга да. Высоцкого карата, но Высоцкийны да барыбыз да яратабыз. Менә бу кассетага татуировка исемле беренче җыры язылган. Я ношу в душе твой светлый образ, Валя. Моңа кадәр билгеле булмаган мәгълүмат та ачыла. Марина Влади, настоящая. Высоцкийның хатыны Марина Влади, аның чын исеме Екатерина Марина Полякова-Байдарова. Онда татар тамырлары булган. Марина Владиның әбисе мулла кызы булган. Владимир Зотов Высоцкийны якыннан белгән кеше, ул аны фотога төшергән. Хәзер алар музейда саклана. Выглядел, по-моему, себя, как он есть. Ул ничек бар шулай иде, бик җиңел әңгәмәгә кереп китә, аралашучан, ясалмалык юк иде анда. Барлык фотосурәтләр җырларда таныш, яңалык юк сыман. Ләкин музейга килүчеләр таралырга ашыкмый. Яшьлектән кемнең китәсе килсә. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Безнең иҗат үрнәкләренә тимәгәс Казанның Миллениум күпере астында ясалган граффити хуҗалары шулай дип борчыла. 2012 елдан бирле ясалган сүрәтләр былтыр футбол буенча дөнья чемпионаты алдыннан буяп юк итәләр. Бер ел эчендә күпер астында яңа галерея барлыкка килә. Быел эшче һөнәрләр чемпионаты алдыннан шәһәрне чистартабыз дип монысы да буялмасмы? Рания Абдрахманова җавап эзләде. Кирилл Толмацкий, Децл, все его знают. Вечеринка у Децла дома. Цой, это все делается на память. Миллениум күпер астындагы сүрәтләрне социаль шелтәр аша халыктан сорап ясадык ди авторлар. Хәзер аларның язмышы борчый. Прочитал то, что Сайтларның берсендә мен бу урында WorldSkills тематикасына рәсем ясарга җыеналар дип укыдым. Моны белгәч рәссамнар да аптырады. Алар әлеге урынны ирекле иҗат мәйданы итеп күрә. Күпер астында беренче рәсемнәр 2005 елдан. Тик футбол буенча дөнья чемпионаты алдыннан аларны буяп чыгалар. Янәсе шәһәр концепциясенә туры килмим. Тик әлеге граффитиларны андый язмыш көтми дип ышандыра түрәләр. Мы планируем их учесть, включить в концепцию. Без аларны исәпкә алып шәһәр концепциясенә кертергә телибез. Хәзерге вакытта форматын ачыклыйбыз. Ул я воркшоп, я фестиваль булачак. Шул ук вакытта Казанда хакимият белән килешеп ясалган стрит-арт мәйданы да булачак. Стрит-арт стилендәге объектларны ясау өчен яңа мәйдан итеп менә шушы Ленин дамбасы асты сайланган. WorldSkills чемпионаты алдыннан биредә киләчәк һөнәрләренә багышланган рәсемнәр төшерергә җыеналар. Төгәлрәк әйткәндә, күпернең асты һәм менә шушы аны терәтүче баганаларга мураллар ясаячаклар. Моның өчен әлбәттә әнә теге яктагы граффитиларны бетерергә туры киләчәк. Гомумән граффити әле закон тарафыннан кагыйдәләре билгеләнмәгән тармак. Законодательной точки зрения. Иң беренче шитеп рәссам рәсем ясарга теләгән урынның хуҗасына эскизын күрсәтергә тиеш. Алга таба нишләргә? Закон буенча әлегә тәртибе юк. Ясала икән әлеге сүрәт бинаны карап тору регламентына кертелергә тиеш. Граффитимы, паблик арт яки муралмы ничек аталса да халыкның фикере охшаш. Монда урынлы. Монда вообще шәһәрне яңарта. Ләкин төрле сүзләр начар, вот аларны бетерергә кирәк. Кайберләре рәсемнәрнең ошый, кайберләре юк. Кешеләр төрле була. Миңа да шулай. Как художественно красиво должно выглядеть, а не просто какие-то надписи. Шуңа җәмәгатьчелек тә, граффити осталары да Миллениум астындагы урынны иҗади мөхит итеп калдыру яклы. Ни өчен әле ул Казанга килгән эшче яшьләргә комачауларга тиеш? Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа Гасыр каналы. Казан Федераль университетының лаборатория корпусы нире эшле Кремльгә манзараны боза һәм аны матурлаячаклармы? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Буа байбаклары, суроклар кешеләрдән курыкмый башлаган, алар хәтта балалар каршына ук чыгып баса. Бу районның Яңа Тинчәле авылындагы байбаклар колониясендәге җәнлекләр. Районда аларны саклый торган урын тыюлык бар. Ул 125 гектар мәйданны били. Монда 100дән артык байбак яши. Гадәттә алар кешедән өннәренә качып яталар. Бүген чыкканнар, бәлки алар экскурсиягә килгән нәниләрне үз итеп шаярырга ниятләгәндер. Хәзер җәйге ял турында инша язганда, анда һичшиксез байбаклар да урын алачак. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Тиздән хоккей сезоны башланачак. Акбарсның әзерлеге ничек? Акбарс командасы бу көннәрдә Финляндиядә җыеннардалар. Яңа баш тренер җитәкчелегендә яңа алымнар үзләштерә. Уңышлар телибез аларга. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Хотите жить в живописном районе в пригороде Казани? Летнее предложение от жилого комплекса «Акварели». Двушка от 2,5 миллионов. Однушка от 1 900 000. Звоните 248 72 00.
Автоцентр марка Nissan на Чуйкова заявляет: назначайте свою цену на новый Nissan. Скидка 280 тысяч не предел. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Алан Клиник. Восстановление потенции в любом возрасте. В Казанском цирке с 26 июля в грандиозном гигант-шоу «Индийские слоны». В Канавто на Минской возобновлена госпрограмма «Первый и семейный автомобиль». Успейте обменять свой автомобиль с пробегом на новую «Лада» с выгодой до 161 490 рублей. Канавто. Минская 1. 512 12 12. Россиянең волейбол буенча ир-егетләр җыелма командасы яшүсмерләр арасындагы Олимпия фестивалендә Азәрбайҗан командасын җиңеп чыкты. Әлеге ярышта шулай ук безнең кызлар да егетләрдән калышмый. Россиянең волейболчы хатын-кызлар җыелма командасы Бакуда узган җәйге Европа яшүсмерләр Олимпия фестиваленең төркем этабында Румыния командасын җиңде. Исәп 3-1. Оннан алда Россияләр Украина һәм Болгария кызларын да тармар иткән иде. Безнекеләр беренче урыннан ярымфиналга чыкты. 26 июльдә Светлана Сафронова җитәкчелегендәге коллектив финалга чыгу өчен Төркия кызлары белән көй сынашачак. Тагын шунысын да әйтеп үтәргә кирәк. Россия җыелма командасының нигезен Динамо Орг Гамма мәктәбе шәкертләре тәшкил итә. Чаллыда велосипед буенча Татарстан беренчелеге һәм чемпионат ахырына якынлашты. Анда Татарстанның төрле шәһәр һәм районнарыннан шулай ук Россиянең башка төбәкләреннән 200 артык катнашчы җыелган иде. Ярышларның икенче көнендә атаклы велосипедчы Илнур Закарин кубогы өчен көй сынаштылар. Җиңүче һәм призерлар кубок медальләрдән тыш мактау кагазларына да ия булды. Хоккейчылар бу көннәрдә чит илдә яңа сезонга әзерлек белән мәшгуль. Финляндияда узучы җыеннарда Казан клуб вәкилләре чирәмдә дә, спорт залында да, бузда да осталыкларын арттыра. Хәзер хоккейчылар теннис кортында. Яшьләр тәҗрибәле хоккейчыларга каршы чыгыш ясый. Соперник достойный? Ну раз. Мин тиз-тиз сулый башладым икән, көндәш мине бик нык тырышырга, җитезрәк хәрәкәтләнергә мәҗбүр итте дигән сүз. Бөтен көчне куеп, алдагы сезонга әзерләнәбез. Финляндиядагы җыеннарда Акбарс командасына яңа уенчы Марк Марин да кушылды. Төп состав инде тупланган булса да, хоккейчылар әле тагын өстәлергә мөмкин. После выходного дня Яллардан соң команда әле бик югары дәрәҗәдәге әзерлектә дип әйтеп булмый, яңа төрле күнегүләр дә күп кертелде. Шуңа күрә бераз ташламалар ясыйбыз. Гомумән егетләр тырыша, эшлиләр. Җыеннардан соң Акбарслар өчен сезон алды уеннары, төрле турнирлар башланып китә. Башта казанлылар Әлмәттә нефтяник хоккейчылары белән көй сынашырга тиеш. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Данил Мастерда яңа акция. Июль айында аш бүлмәсенә заказ бирсәгез, аш стеле бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көне якын чыгыштан көн аяз һәм кояшлы булачак. Республикабызда явым-төшемнәр юк диярлек, төнләдә көндез дә уңай һава торышы саклана. Төн якын чыгышта температура 28 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзилә, Менделеевскида шулай ук җылы һәм явым-төшемнәр көтелми. Атна ахырына кадәр җәйге җылы һава сөендерә дип вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аз болытлы һава, җилкен яктан талгын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава 27 градуска кадәр җыла. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта көн кояшлы һәм явым-төшемнәрсез булачак. Җәй дибез, ел фасыллары алар килә дә китә. Аларны бары тик бәрәкәтле итеп үткәрергә онытмыйк. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз омыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Пациентов с жалобами на боль в спине часто направляют к хирургу. Мне уже удаляли грыжу позвоночника, и снова все повторяется. Спина болит, еле хожу, снова направляют на операцию. Что делать? В медцентре «Доктор Ост» передовая технология лечения вместо операции. Уникальный робот помогает вернуть искривленный позвоночник в норму. Грыжа начинает самостоятельно втягиваться на место, освобождая пережатые нерв и сосуды. Боль уходит, возвращается легкость движений. Башкалабыз Казанда аз булытлы һава көтелә, температура 29 градуска кадәр. Көньяк көнчыгыштан талгын җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 52%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз.